Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Сайлау барышын блогерларда күзәтә. Республикада бердәм тавыш бирү көненә әзерлек бара. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән башланган безнең ишек алды программасы дәвам итә. Түбән Камадан безнең репортаж. Укучылар гадәти режимда белем ала. Көзен дистанцион укытуга күчерү турындагы мәгълүмат өчен барлыкка туры килми. Зәйдә куәтле пар газ җайланмасын төзүгә керештеләр. Бу вакыйга уңаеннан истәлек билгесен ачу тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия энергетика министры Александр Новак катнашты. Проект чит ил җиһазлары базасында тормышка ашырыла. Ул көчле газ һәм пар турбиналары, генераторлар һәм парны утилләштерү казаны белән тәэмин ителәчәк. Эшләр 2023 ел ахырына тәмамланырга тиеш. Как известно, Заинская ГРЭС – это очень крупная электростанция в Российской Федерации и является системообразующей для объединенной энергетической системы Средней Волги. И в целом для нашей энергетической системы электростанция уже работает почти 6 десятков лет. И, конечно же, вот мероприятие сегодня, связанное с закладкой нового энергоблока, дает новую жизнь и новое дыхание. Яңа энергия блогы 40 мең кеше яшәгән Зәй шәһәрен җылылык белән тәэмин итү өзеклеге куркынычын киметә. Гидроэлектростанциясе районның бердән-бер чыганагы. Яңа энергоблокны төзү Россия хөкүмәте карары белән ел башында заманчалаштыру проектлары исемлегенә керде. Әлеге карар Россия һәм Татарстан президентлары ярдәмендә кабул ителде. Это очень важный проект в целом не только для энергетики нашей республики, в целом, вот как министр сказал, для энергосистемы всей нашей страны. Данный проект будет реализован своевременно, качественно, и районная администрация городская, и республика, правительство, и компания Татэнерго способны реализовать этот проект. Он будет у нас на приоритете. И хочу пожелать, чтобы эта станция, мы ее ждем, она будет давать 7 миллиардов снижения стоимости в первой зоне, 7 миллиардов рублей в год. Зәйгә эш сәфәре вакытында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия энергетика министры Александр Новак, Бөек Ватан сугышы ветераны, Татарстан энергетикасы ветераны Леонид Маштаков белән дә очраштылар. Рөстәм Миңнеханов Леонид Маштаковка республиканың энергетика тармагын үстерүгә керткән зур өлеше өчен рәхмәт белдерде һәм ТСР төзелүгә 100 ел медален тапшырды. Александр Новак үз чиратында Зәй ГРЭС ветеранын Россия энергетика министрлыгының 1-нче дәрәҗә медале белән бүләкләде. Борис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Зәй шәһәре. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республика предприятиеләр һәм сәнәгатьчеләр ассоциациясын 30 еллык юбилее белән тәбрик итте. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, бүгенге көндә ассоциация үзен республика җитәкчелеге һәм предприятиеләр өчен абруйлы мәйданчык буларак күрсәтте. Биредә үзара тәҗрибә уртаклашалар һәм уртак карарлар кабул ителәр. Татарстан президенты катлаулы эпидемиологик һәм икътисади шартларда хезмәт коллективларын саклап калганнары, кешеләрне күпләп эштән җибәрүгә һәм предприятиеләрдә урынның кисәк таралуына юл куймаганнары өчен предприятие җитәкчеләренә рәхмәт белдерде һәм сәнәгать өлкәсенең алдынгы хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләре тапшырды. Көзен мәктәп укучыларын дистанцион укытуга күчерү турындагы мәгълүмат чын барлыкка туры килми. Бу хакта Татарстан хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә премьер-министр урынбасары Мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов хәбәр итте. Ул социаль челтәрләрдәге, бигрәк тә ата-аналар чатларында булган барлык имеш-мимешләрне кире какты. Мәктәпләрдә дәресләрне үткәрмәү өчен бернинди ал шартлар да юк, диде министр. Распространяются фейки, хотя после того, как появилась ответственность за них, их стало меньше. Появилась информация, что осенью все опять уйдут на дистант. И я уже на этот вопрос неоднократно отвечал, что никаких предпосылок к такому переходу нет. Возможны точечные карантины, могут быть закрыты отдельные группы в детских садах, классах, школах. Но это обычная практика предупреждения роста заболеваемости, которая долгие годы практиковалась.
И, к сожалению, она сейчас просто более болезненно воспринимается, поэтому я бы хотел с вашей помощью успокоить всех участников образовательного процесса, что мы учебный год начали в штатном режиме, и я надеюсь, в таком же режиме и будем его в дальнейшем продолжать. Башкалабыз Казанда 2 көнлек эш сәфәре белән Россиянең кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова булып китте. Ул республика президенты Рөстәм Миңнеханов белән очрашты. Республикада кеше хукуклары белән бәйле мәсьәләләр даими контрольдә тора дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Очрашуда Роспотребнадзорның барлык таләпләрен үтәп, уку елы башлану турында да фикер алыштылар. Шулай ук Татьяна Москальковага адымнар күп телле белем бирү комплексын күрсәттеләр һәм биредә 3 телдә укыту процессының ничек оештырылуы турында сөйләделәр. Яңа мәктәп бусагасын атлап кергәч, кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең директорга биргән беренче сорауы: бу сарайда кемнәр укый? Все желающие могут попасть. По большому счету, да. Но обязательно разделяющую концепцию. То есть родители и дети должны понимать, что здесь изучение будет 3 языков. Татьяна Москалькованың сорауларына укучылар инглиз, рус һәм татар телләрендә җавап бирәләр. Мондый укыту башлангыч сыйныфлардан алып барыла. Нравится ли вам здесь все? Нравится? Замечательно. Я смотрю, у вас здесь как раз урок на английском языке. Технология. Ну, вы уже говорите прекрасно на английском языке. Кунакларга мәктәпнең яңа аудиторияләрен, китапханәне, ашханәне күрсәттеләр. Республика районнарыннан килгән балалар яшәүче интернатка аерым игътибар бирелде. Күп телле яңа үзәктә 3000-гә якын укучы белем ала. Быел биредә 6 беренче сыйныфны җыйганнар. Балалар менә шундый үтә күренмәле диварлар артында шөгыльләнә. Шуңа күрә һәркем укытучының дәресләрен ничек алып баруын карый ала. Биредә һәр укытучы инглиз телен камил белә, ә балалар өчен иң заманча стандартлар буенча барлык кирәкле әйберләр дә әзерләнгән. Я побывала в школе будущего. Вот здесь готовят человека будущего. Мин киләчәк мәктәбендә булдым. Биредә киләчәк кешесен әзерлиләр. Шул вакытта үз тарихын хөрмәт итеп, гырыф-гадәтләренә өйрәнеп, өлкән буын әтияниләрнең ирешкәннәрен аңлап үсәләр. Бу тәҗрибәне башка төбәкләргә дә таратырга кирәк. Күп телле беренче адымнар комплексы шәһәрнең генә түгел, ә Татарстанның да горурлыгы. Ания Габадуллина, Айнур Валиәхмәтов, Ринат Хәйгәрәев, Татарстан яңалыклары. 13 сентябрьдә Татарстанда бердәм тавыш бирү көнендә 4 сайлау кампаниясы узачак. Сайлау участоклары залында гади күзәтүчеләрдән тыш блогерлар да булачак. Алар тавыш бирүнең барышын үз аккаунтлары аша турдан-туры трансляцияләп барачак. Я буду наблюдателем и буду, в принципе, транслировать, как все будет происходить. Мобиль күзәтүче сайлау кампаниясының яңалыгы. Быел тавыш бирү процессын республиканың 100 блогеры һәм аларның меңләгән аудиториясы күзәтеп тора алачак. У меня есть такая возможность самой посмотреть и показать своей аудитории, показать людям, как это вообще в принципе происходит. Республика үзәк сайлау комиссиясында эшнең нечкәлекләре турында сөйләделәр. Мобиль сайлаучылар белән үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев очрашты. Мы понимаем, что самое главное, чтобы не были нарушены избирательные права наших граждан. И здесь мы все заинтересованы в том, чтобы была конструктивная работа на участке. Сайлау процессының чисталыгы мәсьәләсе шәхси иминлеккә дә кагыла. Участокларда Роспотребнадзор таләпләре исәпкә алынган. Россиянең кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова уңайлыкны һәм үтемлелекне бәяләде. Интересная форма, которая подготовлена здесь, это передвижной автобус. Конечно, удобно, когда в большой населенный пункт приедет непосредственно избирательный участок, и людям не нужно будет передвигаться куда-то далеко. Быел бер үк вакытта 4 сайлау кампаниясы. Татарстан Республикасы президентын, Түбән Кама сайлау округында Дәүләт думасы, Алабуга сайлау округында Дәүләт советы депутатларын өстәмә сайлаулар, шулай ук җирле, шәһәр һәм район советлары депутатларын сайлаулар узачак. Тавыш бирү 11, 12, 13 сентябрь көннәренә билгеләнгән. Шулпан Амели, Регина Софиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Узган атнаның ахырында Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Республика Татарстан һәм Ватаным Татарстан газеталарында туган җирем Газиз Татарстаным үсеше хакына мин барысында эшләячәкмен дип исемләнгән чираттагы программа мәкаләсе басылып чыкты. Анда республика үсешенең төп юнәлешләре билгеләнгән. Әлеге мәкаләгә карата республикабызның күренекле кешеләре үз фикерләрен белдерде. Бүген үз фикере белән Казан энергетика университеты профессоры Наил Мөхәррәмов уртаклаша. Рөстәм Нургалиевичның мәкаләсе
сәясәткә багышланган, әлбәттә, идеологияга багышланган. Сәясәт өлкәсендә ике кырлы максатлар булырга мөмкин. Берсе икътисад өчен мөмкинлекләр тудырырга, чөнки бюджетны тутырырга кирәк нәрсә белән булса да. Шуның өчен эшмәкәрлек, ширкәтләргә, җәмгыятьләргә уңай шартлар тудырырга кирәк. Икенче яктан караганда, безнең кешеләрдә, күп кенә санлы кешеләрдә тормыш шартлары җиңелдән түгел. Алар мохтаҗлык шартларында яшиләр. Менә шушы ике кыр арасында бер ниндидер төп урта максатлар, урта фикер йөртү, ул бик читрекле, бик каршылыклы, бик кыен мәсьәлә. Шуңа карамастан, мәкаләдә күрсәтелгән юнәлешләр бу ике кырны да истә тоталар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән башланган безнең ишек алды программасы тулы куәтенә үз эшен дәвам итә. Түбәнкама шәһәренең төзүчеләр бистәсендә урнашкан Романтиклар урамындагы 51-нче һәм 53-нче йорт ишегаллары да капиталь төзекләндерелә. Бу эшкә биредә яшәүче халык та кушылган. Себерке тырмалар белән коралланып төзүчеләр бистәсендәге Романтиклар урамында яшәүчеләр өмәгә чыга. Тырыш, эш сөючән халык бердәм булып 51-нче һәм 53-нче йорт ишегалларын тәртипкә китерәләр. Бирдә капиталь ремонт эшләре бара. Без бик шат безнең шушы программа безгә килүгә, шушы ишегалларын тәртипкә үзебездә салабыз. Киләчәктә чәчәкләр утыртып, матур итеп бөтен дөньяларны чистартып. Төзекләндерү Татарстан президенты тәкъдиме белән тормышка ашырыла торган безнең ишегалды программасы буенча башкарыла. Бирдә юллар норматив хәлгә китерелә, яңа парковка урыннары булдырыла. Эшләргә ярдәм итү йөзеннән халык җыештыру өмәсенә гаиләләр белән чыга. Икриларын җыештырабыз, чүпләрен җыябыз, чистарак булсын дип, үзебезгә дә күңелле, чиста булганда, чәчәкләрендә утыртырбыз, үләннәрен дә чәчербез. Эш бетсен инде. Башкарасы эшләр әле бар. Романтиклар урамында эскәмияләр һәм балалар уен мәйданчыгы урнаштырасы кала. Ремонт тәмамлангач, түбәнкамлар бергәләшеп бәйрәм табыны кырырга телиләр. Кайгылы хәбәр. Телевидение журналисты безнең элекеге хезмәттәшебез Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлнара Зинатуллина озакка сузылган каты авырудан соң вафат булды. Ул 47 ел гомерен Татарстан телевидениесына багышлады. Чулпан, иртә түгел, соң түгел, яшәү яме, бергәләп өйрәнек дигән популяр тапшырулар әзерләп алып барды. Гөлнара Зинатуллинаның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Йорт хайваннары янында йөргәндә һәр вакыт сак булырга кирәк. Кукмара районында яшәүче Рауль Семеновны кырда үгез сүзгән. Республика клиник хастаханәсе табиблары аңа котлаулы операция ясап, гомерен саклап калдылар. Он как бешеный уже, там думать времени не было уже. Кукмара районының Состамак авылында яшәүче Равил Семенов фаҗига булган көнне яхшы хәтерли. Янәшәдәге урманга хатыны белән гөмбә җыярга баралар. Кыр аша узганда үгезләр көтүенә чыгыйлар. Там электропостух у нас стоит. Анда электр каравылчысы тора. Күрше фермерның 40-ка якын үзе шунда йөри. Без бераз гөмбә җыйдык та, аннары өйгә кайтырга булдык. Без кайтып барганда кинәт бер үгез миңа һөҗүм итте. Сүздә хәлем бетеп югалдык. Равил Семенов аңын югалта, хатыны ярдәм чакыра. Ир район үзәк хастаханәсендә генә аңына килә. Ул мөгҗиза белән генә исән кала. Үгез арка сөяген, кабыргаларын сындырган, үпкәсе кысылган була. Санавиация чакыртып, ирне республика клиник хастаханәсенә китерәләр. Казанда тиз арада зыян күрүчегә операция ясарга килешәләр. Чөнки Равил Семеновның хәле начарлана бара. Табиблар бер наркоз белән операция ясарга була. Выполнена эндоскопическая операция, видеоторкоскопия. Зарарланган үпкәне тегеп, күкрәк читлегенә катлаулы операция ясалды. Кабыргаларын титан пластинкалар белән таштырдык. Операцияны травматологлар белән бергәләп ясадык. Организмда катланулар көчле иде. Хәзер ирнең гомеренә куркыныч янамый. Хастаханәдән чыгаралар. Табиблар бары киңәшләрдә үтәгәндә Равил Семеновның 1,5-2 ай ярыннан соң үзен яхшырак хис итәчәгенә өметләнәләр. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Бүген 9 сентябрда Тукай районы Яңа Бүләк авылында халкыбызның мәшһүр җырчысы Илхам Шакиров истәлегенә бюст куелачак. Бюстны Санкт-Петербург сынчысы Венера Абдуллина ясаган, аны Илхам Шакиров музее каршында урнаштырачаклар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Шулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.